Кайын бутын алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Барс Медиа компаниясы шын талантлар дүниясы жырлар аркылы татар мәдәниятенә һәм татар теленә кызыксыну уятуны. Татар телендә жырлаучы яшь талантлы башкаручыларны эзләүне һәм танытуны үз максат итеп куйды. Музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектының 2нче сезоны тәмам. Финал гөрләп үтеп китте. Ә хәзер җиңүче Татар җыры фестивалендәге чыгышына әзерләнә. Конкурсның ничек үткәнен, конкурсантларның һәм жюри әгъзаларының нинди хисләр кичергәнен шушы тапшыруда күрерсез. Безнең белән бергә калыгыз. Яңа йолдыз. Кастингка килгәндә, мин анда инде кергәч тә таныш йөзләрне күрдем. Һәм анда каядыр бер җирдә җырлап торалар, икенче җирдә җырлап торалар. Һәм мин аларга карыйм, әйтәм, мин монда вообще нишләп килдем мин дип, монда бит бөтенсе җырлый беләләр, ә үземне җырлый белмәгән кебек хис иттем мин. Һәм инде шуннан соң безгә организаторлар шулай әйтәгез, безнең хәзер съемкалар башлана дип бизәндерделәр, ниттеләр. Мин андый теге обстановкада бик еш булмыйм. Минем өчен ул теге яңалык та дип әйтә алмыйм инде, но андый теге уровень дип әйтәм. Андый масштаб минем өчен ул яңалык чыннан да теге. Ул бит инде монда съемка бар, монда макияж ясыйлар, монда кемдер үзе тренируется. Кызык шундый атмосфера иде. Синең кисең әле һаман зәңгәр томан, зәңгәр томан. Җәй көне Яңа йолдыздан хат килгәч, кастингка чакыру хаты, мин гомумән бөтен эшемне ташлап, мин ул вакытта комбайнда эшлидем, бөтен эшемне ташлап, чаптым Казанга. Аллага шөкер, әтием директор җибәрде, аңлады һәм җибәрде. Ул теге ул вакытта әле бик серьезныйга нитмәгән яны. Аннары инде полуфиналга чыккач, уже все кызыксына башлады, җиңел генә җибәрә башлады. Шуңа күрә Аллага шөкер. Минем иң истә калганы, без сәгать төнге 2дә, безгә бит инде заявканы одобрили, аннан соң безне чакырдылар, кастинг Иннополиста узды. Менә шуның алдында сәгать төнге 2дә біз квартира эзләп, күченеп маташкан чак иде. Без на чемоданах были. Менә шуны истә, һәм инде безнең теге бөтен кеше подкалывает, безнең костюмнарыбыз үтүкләнмәгән имеш инде, менә шулай килеп чыккан иде. Бу минем өчен теге ирек итте. Без аны төн буе үтүкләдек. Аннары икенче көнне килеп, еще монда үтүкләдек. Аннары безгә әйткәннән соң тагын үтүкләдек. Чыккач кына безгә вот менә молодцы диделәр. Знаете, уважаемые коллеги, я хочу прервать выступление этой группы, уважаемые, по той простой причине. Посмотрите, пожалуйста, на нас, как мы одеты. У нас все наглаженные рубашки, я вон костюмы притащила, Эльмира, вот как уважаемые коллеги одеты. Почему вы позволяете выйти сюда перед нами в мятых брюках? Будьте любезны, пройдите, пожалуйста, за кулисы, приведите себя в порядок и потом возвращайтесь. Давайте. Быелгы Яңа йолдыз проектында безнең катнашуның төп максаты ул ТМТV каналында пиар ясау үзебезгә, шулай дип әйтик, һәм инде шундый матур күркәм мастер-классларда катнашу. Һәм шуны әйтергә кирәк, без бик шат шундый профессионаллар безнең белән үзләренең белемнәре белән бүлешкән өчен. Һәм без менә ул телевизордан караганда шундый теге тиз генә үтеп китә, әмма дә ләкин ул мастер-класслар бик теге тулаем безне творческий теге процесска безне кертеп җибәрделәр, һәм без бу проекттан бик күп үзебезгә инсайтлар, яңа ниндидер ачышлар безгә килде, һәм без моңа бик рәхмәтле Яңа йолдыз проектына.
Дөресен әйткәндә, телевизорда менә ул мастер-класслар 5 минут күрсәтелеп алса да, шыннан әйткәндә, ул мастер-класс 5-шәр, 6-шар сәгать барадыр. Біз бик рәхмәтле бу мастер-класслар өчен. Безнең беренче мастер-класслар ул Лина Арифуллина командасы белән иде. Анда Зоя Бабкина безнең белән иң менә шундый biz bilmәгән, кирәкле именно шундый менә советлар безгә бирде вокал буенча. Аннары безгә хореография буенча мастер-класс булды. Аннары сценическая речь, актерское мастерство. Менә шулар өчен без менә бик рәхмәтле. Менә хотя бы шуның өчен менә килергә катнашырга менә стоило дип әйтсәк була. Bütün мастер-класслар инде әлбәттә әйбәт иде, ләкин инде миңа иң ошаганы булды Нурбәкнең мастер-классы, чөнки Нурбәк үзе безнеке булса да, Мәскәүдән дә килмәгән, үзе безнең Казанныкы. Ләкин инде менә Нурбәк белән таныш булсак та, мин аның бер дә мастер-классларында булган юк иде. Бу минем өчен полный выход из зоны комфорта иде. Трансформация. Шул хәтле ул менә әйләндереп чыгарды bütün ичке дөньяңны. Шундый озак мастер-класслар булды әле ул. Мин берсенә эләктем дә эштән сорап китергә туры килде ул мастер-классларга барыр өчен. Һәм инде берсенә баргач, мин калган 3-сенә, 4-сенә точно барам Нурбәкнекенә. Алар һәрберсе 2-3 сәгать бардылар. Җиңүчеләрдән булмасам да, мин bütün мастер-классларны узып, бик күп үземә яңа опыт алдым. Төрле уроклар бик кызыклы иде. Алар миңа көч бирәләр әлеге вакытта да. Аларны мин шул мастер-класслар вакытларында нәрсәдер язып, видеоларга төшереп, әле дә буш вакытта карап утырам, искә төшер өчен инде. Бу бик булыша миңа. Нурбәкнең мастер-классы ул минем гомергә истә калыр. Чөнки аны тыңлаганнан соң минем менә сәхнәгә караш, сәхнәдә үзеңне ничек тотуга мөнәсәбәтем гел үзгәрде. Ул беләсезме, мин бит инде теге высшее образованиелар алган кеше түгел, үзем өйрәнеп музыкаль мәктәптә укыган кеше. Безне бит инде музыкаль мәктәптә ничек өйрәтәләр, менә монда нота, менә дөрес итеп җырла, менә шулай итеп бас, анда теге менә тегендә горизонтка кара и все, шуның белән бетте дигән сүз, әйме. Нурбәк ул аңлатты, менә сез үз сәхнәдә үзегез итеп хис итәргә тиешсез. Демәк, үзегезне, вы должны кайфовать, диде ул русчалар дип әйткәндә, әйме. Әгәр дә сез үзегез шундый хис белән чыгасыз икән, менә мин сәхнәдә хәзер рәхәтләнеп ял итәм һәм үземнең энергиям белән кеше белән бүлешәм дип чыгасың икән, аны кеше дә үзе хис итә. Һәм зритель сиңа шуны кайтарачак. Аның мастер-классыннан соң сәхнәдә үзеңне тоту ничектер минемчә, минем өчен җиңелрәк хәзер. Потому что чөнки минем караш аңа әзрәк үзгәрде. Менә ул сәхнәдә генә түгел, гомумән тормышны алганда менә кеше нәрсә әйтер диеп, менә иң беренче мин нәрсә үземә истә калдырдым Нурбәкнекеннән. Кеше нәрсә әйтер дип уйларга кирәк түгел. Иң истә калганы Идрис абый Газиевның мастер-классы. Анда ул безгә биргән установкалар белән сәхнәдә җырларга ничектер җиңелрәк булды миңа. Лина Арифуллинаның мастер-классы менә самый bütün фикерләремне астын өскә китереп, гомумән фикерләвемне, сәхнәгә карашымны, үземнең эшемә карашымны үзгәртте. Мне очень понравился мастер-класс Лины Арифуллиной. Она прекрасный продюсер, педагог ораторского искусства. Она была конкретна, прямолинейна. Большое ей спасибо. Мы все поняли примерно. Был у нас даже такой психологический, как я все-таки увидела тренинг. Мы каждый понял про себя, о себе, все свои минусы, слабые места. Я думаю, что каждый будет сам собой работать над собой дальше. Jüriler
аптыраттылар үзләренең фикерләре белән, үзләренең карашлары белән. Бу миңа бик җанга җылы булып калды. Һәм инде мин һәр менә хәзер алдагы чыгышларга ала бирсәгә ясаган вакытларда аларның сүзләрен үземнең баштан уздырам. Лина, у вас решающий голос. Но судя по тому, как мои коллеги рассуждали, я уже поняла, что как-то вы все очень свои приоритеты четко обозначили. И знаете, я не хочу подводить моих коллег, потому что здесь сейчас четко 2 на 2. Я предлагаю внести альтернативное решение. Оставить обоих. Сәхнәгә чыккач, мин жюриның күзләренә карарга тырыштым. Лина шулай туры карый, Эльмира тыңлап тора, интонацияны сразу белеп тора. Фальшивить итсәң, ул сразу шулай тибит. Әнвәр һәм Айдар абый җылы итеп шулай һәрбер участникны поддерживать итеп торалар. Зөлфәт Хаким сүзләрнең мәгънәсенә зур игътибар белән тыңлый. Лина әйткән сүзләрен мин хәзер үзе тормышымда девиз кебек кулланам. Алия, моя дорогая, пора искать свой стиль. Я не понимаю ваш внешний вид, у вас вокал шикарный. Да, вы позволяете себе делать все вокалом, да, там всякие мелизмы, скачки, все что угодно и разные техники. Но глядя на вас, честно, я не понимаю, что происходит, какая вы артистка, понимаете? Все-таки артист — это стиль. С этой короткой юбочкой, этими розовыми туфельками, я не понимаю. Вы еще так как-то жеманно все это делаете. Я не понимаю, у вас такой жирный, извините за выражение, голос. Мне кажется, что вам нужно было к вашей вот такой интересной вокальной подаче этой песни, нужно было подобрать и ваш внешний вид. Лина Арифуллина был ниндидер невероятный энергетик саны. Мин анда энергетикалы кешене күргәнем юк. Анарга бер карыйсың да и менә дөньяңны онытасың. Аны тыңлыйсы гына килә. Мин гомердә уйламаган идем, менә кичкенә чакта Фабрика звездны караганда, аны күргәндә мин гомердә уйламаган идем, что мин аның белән монда күрешәм һәм аралашам һәм сөйләшәм һәм барлык жюри әгъзаларына ул кушыла. Айдар Галимовның мин вообще гомеремдә беренче җырны сәхнәдә җырладым, син минем җанымның яртысы. Эльмира Калимуллина голоста булганда мин аның өчен җан аттым. Бер уйламаганда менә мин алар белән монда, Аллаға шүкір. Біз сәхнәгә шығып бастық, жюрины күрдік. Дұрысын әйткәндә бит аның жюри составы полностью тулысынча билгеле түгел иде. Соңғы жюри составында соңгысы кім иде әле? Біз білмәген. Мен дұрысын білейдім. Айдар абый ялгышмасам. Айдар абый турында біз білмейдік. Әлеге жюри составында булыр дип. Нигәдер мен үзем өчен җавап бирә алам. Айдар абыйны күргәч ничектер барыбер җылылык егерде. Линадан biz шикләндек, курыктык, борчылдык. Ләкин менә хәзер бит инде проектның азагына җитәбез. Менә мондый кеше икәнен теге аңладык һәм инде әлеге теге кырыс кеше артында дөрестән дә справедливый кеше утыра, кеше бар. Белмим, Зөлфәт Хаким турында кем әйтә? Я мен 100% уверен булып, что без үтәбез икенче турга 100%. Неге килеп бастым да, все нормально. Біз де бір шылмадық. Аптырамадым. Жюрины көргәч инде... Мин генә сомневаться иттем соң. Yok, мен бір шылмадым үзем дә. Yok, biraz Zülfet abiden de korkup algan idik çünkü ol bit indi tege элекеге буын артисты. Элеке буын артисты. Безне аңламас дип уйладым. Без бит инде барыбер современный рак тенденцияларга таянып җырлыйбыз, шуңа күрә курыккан идек безгә каршы килер дип. Ләкин безне беләсең, анары ништяк диде, ошатты. Беләсеңме, бер әйтергә кирәк. Без үзебезнең группа эчендә Зөлфәт Хаким безне гомумән яратмады дип уйлаган идек. Оказывается, безгә информация килеп җитте, Зөлфәт Хаким безнең төркемне ярата икән. Безнең фанаты икән. Рәхмәт, Зөлфәт абый. Сез генә барабан белән генә дәген биеп була бит. Шуңа күрә монда мин дә әйтә алмыйм.
бәлки мен 300 лет я выполз из тьмы деп жырлайлар бит әле. Бәлки мен шул недендер теге корттыр бәлки. Әмма бу жанрны, бу сәнгатьне мен яратам, кабул итәм. Әмма аның сыйфатлысын һәм миңа сүзләр аңлашырга тиеш. Бу бик тырыш егетләр. Бу егетләр бик иҗади егетләр. Армияда булганнармы? Менә алар әле армияда кебек эшлиләр, армияда кебек спортзалда да эшлиләр, студияда эшлиләр. Үз күрәсезме, биюләрне былай гына бит теләсә нәрсә генә эшләп алай гына булмый. Алар күренеп тора, куелган биюләр һәм чынлап та шөгыльләнгән икәннәре күренеп тора. Военком беләме буларны? Военком куйган биюләр бит инде. Военком үзе куйган. Жюрида минем бит инде сол ягымда утырды Зөлфәт абый, ул безнең күренекле шәхесебез. Сол якта безнең Лина Рифулина утырды. Шуңа күрә алар бит инде өйрәнгәннәр жюрида. Мин күбрәк мин практик җырчымын сәхнәдә гел. Шуңа күрә аларның фикерләре белән һәр вакытта без туры килмәдек. Алар үзләренчә сөйли, мин үземчә, минем үземнең таләпләре. Мин аларны карыйм харизматик яктан анда. Ничек сәхнәдә алар булырлар икән, мин үземнең күзем белән. Шуңа күрә мин күбрәк барып үземнең уем белән, үземнең фикеремне әйтергә тырыштым. Ну, миңа калса, син сәхнәдән сәхнәгә йөзеп чыккач та миңа ошады. Ә җырлап җибәргәч мин просто таң калдым. Бик кызыклы булды Эльмира белән янәшә утыру. Индикатор, аның индикатор ул бит кайдандыр шулай ук ничектер табигатьтән бирелгәндер ни. Ул әйтә бит һәр вакыт теге властьтан чыга да куя дип. Менә ул бит нәрсәләр турында инде сөйли дигәннән аңлата, инде энергетика кирәк. Һәм ул аны сизә, ул да безгә аңа гына түгел, миңа да ярдәм итте. Димәк бу конкурсанттан индидер өмет бар дигән. Ә миңа ана шул тирәтү булулар шулай ук ниндер знак булды. Бу инде бик нык, бик сирәк хәл, 1-2 тапкыр булды ул. 2 тапкыр. Мин хәтта хәтерлим качан икән, кемнәр белән икән. Unutulған кебек буласанда, сары яфрак җиргә ятканда, күңелемдә кабат янарасан, кыр кызлары безгә кайтканда. Рәхмәт әйтәм шушы төйүрләр өчен, шушы эмоциялар өчен. Барс Медиа компаниясы мине проектка чакыргач, мин бик озак уйламадым, әмма ләкин бик дулкынландым. Чөнки үзем конкурсант булып, күпме конкурсларда булдым һәм беләм, нинди ул җаваплылык, нинди ул артист кешегә яңа үсеш. Һәм мин уйлаган идем, нәрсә әйтим микән, кирәкле сүзләрне таба алыйм микән, аларга ничек булыр микән. Әмма үз-үземне кулыма алдым һәм әйттем, мин бу проектка киләм һәм яхшылык эшлим безнең конкурсантларга. Мин мөмкинлек бирәм. Безнең проектта һәр жюри әгъзасының үз миссиясе булды. Шәхсән миндә вокал буенча һәм без бөтен булган ситуацияларны диалогта шиша идек. Шуңа күрә бик күп безнең ниндидер энергетик яктан, ниндидер бик дулкынлану, бик эмоциональ диалоглар булган иде. Шуңа, ну, без компромисска килдек. Без һәрбер конкурсантка үз юлын күрсәтергә теләгән идек. Белмим ничек булып бетте инде. Ну, менә без бөтенебез бер команда булдык. Бәлки оперный театрда сез кайда укыйсыз? Мин сәнгать институтында укыйм. Уфа сәнгать. Нинди вокал, нинди академический. Иштеләй. Алайса сезгә опералия конкурсы кирәк. Сезгә яңа йолдыз кирәк түгел, әлбәттә. Сез икенче фактура, сез опера җырчысы. Яна Йылдыз II, он стал лучше. Я думаю, что стал внутри конкурентнее, потому что появилось 3 наставника, которые между собой еще конкурируют. Далее члены жюри, потому что для меня было очень важно, мои коллеги, все коллеги были распределены по ролям, каждый прекрасно понимал какой-то своей теме и, так сказать, ее на чем-то настаивал. У нас были, конечно же, безусловно, такие смысловые, идеологические, скажем так, разговоры, как должна быть эстрада.
Да, мне было непросто иногда, потому что мои коллеги некоторые, да, как бы хотели классичности, академичности, да, как бы вот я считаю, что это уже есть, это уже очень много на вашей эстраде, и она абсолютно разная, и мне кажется, иногда даже дублирует одно и другое. Нужно, на мой взгляд, давать больше дорогу молодым экспериментам, но не забывать про национальные традиции, не забывать про вот это фундаменты культуры, но одновременно обновлять. И, конечно же, я рада, что в итоге, видите, с победителем стала группа «Караш», и многие члены жюри, которые с самого начала не видели в них перспективу и ненужность в проекте, они с удовольствием согласились и признали в том, что я была права, реально хорошая, красивая, сильная, интересная группа. Ну и, собственно говоря, это молодежный проект. Мы же делаем не Яна Йылдыз от 50 и выше. Мы делаем молодежный проект для молодежи. Молодежи мы должны разговаривать их языком. Но еще раз говорю, опираясь на национальные традиции, не забывать свои корни, потому что это безумно важно. Шушы проектта, Яңа Йылдыз проектында бізге һәрбір ұстазға яш егетлер қызлар бөлініп берілді. Һәм инде безнең шундай команда оештырылды, зур команда. Һәм башта алар ничектер шундай ниндидер курку белән генә, ниндидер шундай яшьләрчә интерес белән башладылар. Һәм инде шуннан соң мин гел аларны яктан гына күзәтеп тордым. Һәм әлбәттә безнең мастер-класслар булды. Һәм танылган артистлар белән мастер-класслар булды. Һәм безнең егетләр, кызлар шундай ыстарып киттеләр дип әйтергә була. Алар, беләсезме, беренчедән үзләренең дә ниндидер яңа сулышларын, яңалыкларын керттеләр, чөнки алар заманча, креатив. Минем инде рэп җырлый торган бер группамда, төркемдә бар бит инде, Караш төркеме. Һәм дә инде әлбәттә безнең шушы проектның географиясы да шулай бик зур. Уфадан минем катнашучылар булды, һәм минем Мәскәү шәһәреннән Майя исемле кызыбыз, Илнар Уфадан. Менә алар һәр берсе эксклюзив. Һәр бер катнашучы ниндидер үзенчәлек кертте. Илнар ул гитара белән, үзе гитарада уйнап, иҗат итә, җырлый. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уф таныма, уф таныма, уф таныма. Майя ул шундый бераз джаз стилендә җырлый. Issamasiz Maya Караш төркеме рэп кертеп җырлый. Сезнең белән Дамир, Руслан, Дики, Айнас. Һәм инде әлбәттә бик моңлы татар халыкчан тавыш белән җырлаучылар да бик күп булды. Шуңа карамастан һәр бер катнашучы, һәр бер минем балаларым дип әйтим инде, чөнки алар минем өчен балалар кебек, алар өчен мин бик җан аттым. Һәм инде менә төшеп калганнары да шулай минем өчен бик якын. Шушы проектта алар бер этапта төшеп калуына карамастан, барыбер ниндидер бер дәрәҗәдә калдылар. Алар нинди дәрәҗәгә җиттеләр. Һәм менә шушы дәрәҗәгә җитеп, үзләренең осталыкларын җыеп, сәхнәдә күрсәтеп, җырлап, барыбер ниндидер тарихка керделәр дип әйтәсем килә. Татар җырының тарихына, ТМТV каналының тарихына, һәм менә шушы Яңа Йылдыз проектының тарихына. Алсу Абилханова һәрвакыт безгә карата игътибар белән карап, безнең өчен җан атып, ярдәм итеп торды һәм инде мин моның өчен рәхмәтле аңа. Безнең төркемдә стабыбыз итеп Алсу Абилханова билгеләнде. Без бит инде белмәдек. Килеп кергәч кенә алдан әйтмәделәр. Дөресен әйткәндә, бераз гына критичны караган идек, ләкин без инде аның белән эшли башлагач, ул дөрес булырмы, юкмы, безнең белән Алсу Абилханова башка наставникларга караганда күбрәк эшләде дигән фикергә килдем.
чистарта, хореографияға да кіріп ала, вокалға да кіріп ала, бітіне біріне нендедір міне балет занас. Күңілі білән, шын күңілден біздің үшін тұрышқаны үшін Асабел ханымға зор рахмет. Ол мында ғана келмей, ол біздің репетицияларға 2-3 тапқыр келіп, дамертеншли вокалны да чистарта. Ну, ол айта, вот мен мына шулай ишетем, сіз келішесіз бе жоқ ма дейді. Біз шыннан да мына екінші ол айтканша эшләп карыйбыз, шыннан да яхшырак яңгырый. Безне командаларга бөлгәч, без инде бик шатландык, чөнки безнең наставник Алина Шәрипҗанова ник без шатландык? Без уйлаган идек, безнең уйларыбыз чынга ашты. Безнең наставник безне күп әйбергә өйрәтте. Ул шундый чын профессионал, прям вот профессионал своей деятельности. Без менә шундый шат идек, безне бу кеше күп әйбергә өйрәтәчәк дип без менә хыялланып барадыр. Менә минемчә, мәсәлән, безнең эстрадабызда Алина Шәрипҗанова кебек җырлаучылар гомумән юк дисәк тә була. Аның шикелле күпкырлы, шундый профессионал, шундый матур тавыш иясе менән эшләү безнең өчен бик зур этәргеч һәм горурлык. Алина Шәрипҗанованы күргәч, ул безнең остаз дип шатландым. Ул миңа бик ярдәм итте, мин аның терәген күрдем. Менә сәхнә артындагы тормыш ул аеруча бер дулкынлану. Менә бүгенге проектта, менә монда ул легендар остазлар белән очрашу. Шуның өчен безнең Яңа Йолдыз проектның оештыручыларыбызга аерым рәхмәт әйтмәкче идем. Әлегегә без Фабрика звезд тапшыру турында ул зур хыял иде. Чөнки без менә телевизорга карап, телевизорга ашыгып, шул тапшыруларны карарга тырыштык. Бүген без янында легендар Лина Арифулинаны күрә алабыз. Менә искиткеч мезгилләр, менә монда әле ул могҗиза кебек минем өчен генә түгел, бүтән катнашучыларыбызга менә шундый искиткеч хисләрне югалтмаска һәм алга барып, менә шулай иттереп дәртләндереп, янып, җырларда яшәп, менә шул хисләр белән яшәргә насип булсын. Беләсезме, күпме көч кирәк. Бер сәхнәгә басу, бер сәхнәгә чыгу, ул кечкенә тормыш шикелле. Без һәр җырыбызга өйрәтеп, баштан сүзләрне өйрәнәсең. Анарсың текст, анарсың шул теге образы турында уйлыйсың. Анары тәне ничек тотырга инде уйлыйсың. Әмма дә ләкин ул бик бәхетле тормыш. Балаларыма бүтән проект безнең Яңа Йолдыз проектында катнашучыларыбызга мин менә шундый бәхетне телим. Сәхнә бәхетен күреп яшәгез. Филус нинди фишкаларга өйрәтте? Бар менә шундый моментлар, миңа Филус менә булай эшләргә кушты, булай эшләргә кушты. Шигырь алдыннан нәрсә өчен мин монда килдем дип уйларга әйтте. Филус Кахыров бит бая. Ошондай җитди, бик җитди итеп әйткәндер. Уйла син башта балам дип, шунда. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, үрермен мин күпергеләрдән. Ну, Филюс, булдырасың син, конечно. Инде безнең конкурентларга килсәк, әйтергә кирәк, Без аларны конкурент та дип әйтә алмыйбыз инде. Шундый дус булдык, бүтән үзебезнең командабыз белән дә, бүтән катнашучылар белән Ләкин дә. әйтергә кирәк, әлбәттә инде проектта 3 группа бар иде. Кайнар группасы, Караш группасы һәм без. Һәм без менә нишләптер иң зур конкурент дип үзебез өчен Караш группасын күрәбез. Чөнки алар 4 малай, без эшәү калган кыз, чөнки без булай такты 4 группада. Безнең әле бер кызыбыз килә алмады проектка.
Һәм малайлар белән инде без дус булдык, әмма дә ләкин аларда конкурентлык, алар белән конкурентлык сизелә иде. Һәрбер катнашучыда мин никтер теге үзенең эчтәлеге бар. Мин әйтмим, что бездә монда теге конкуренция юк, һәрбер үзенең изюминкасы бар. Мин шуңа бәхетлемен, чөнки безнең яшь җырчылар, талантлар бар. Һәм безнең шоу-бизнес алай берсе үсәчәк, яхшылыкка, чөнки монда әйбәт һәм шәп җырчылар бар. Исәнме, бәхетем син хәзинәм, гомрем буе көткән эзләгән, күкләр язган газиз язмышымны, укыдым мин синең күзләрдә. Җәй көне проектка килгән Самат белән хәзерге Самат бик нык аерыла. Мин аны үземдә күрәм. Кеше арасында йөреп, миңа туры килде бик күп критика тыңларга, менә жюри әгъзаларыннан тышкы кыяфәт буенча, образ буенча, җырлар буенча һәм инде башка конкурсларга, катнашучыларга карап, миңа үзгәрергә туры килде. Мин инде күргәнегезчә әзрәк кенә веснада киметтем. Әзрәк кенә образны үзгәрттем. Чөнки монда алга бармасаң, монда хәрәкәтләнмәсәң, моның турында уйламасаң, әзерләнмәсәң булмый, кастингта учып каласың. Шуңа күрә бу проект мине бик нык үзгәртте һәм мин менә бу сыйфатларны, үземдә хәзер булган сыйфатларны, проектта алган сыйфатларны, мин аларны бик күпкә тапкырларым тагын. Самат, у вас есть тенденция быть бабайкой. Прям бабай такой. Неповоротливый, монументальный. Вам сколько сейчас лет? 23. 23. Что вы будете делать, когда вам будет 35, 40? Вы уже ведете себя так, как будто вы очень большой взрослый человек. Уставший, неповоротливый, тело не работает, даже с таким форматом, как у вас. Бу проект içində мин 10 килограммга весны ташладым. Күбрәк тә буладыр я. Но барыбер теге элекеге Саматның ялкаулыгы нитә әле бераз. Артка тарта, ну көрәшербез, Алла бирсә булыр. Тагын үзгәрешләр. Сәгәр заманнар артында, бик еракларда калсам да, мин җырлармын эзләп туган ягым сине сагынып, йөрәккәем әрнеп янганда. Мин җырлармын эзләп туган ягым сине сагынып, йөрәккәем әрнеп янганда. Instagram белән YouTube инде безнең выпусктан соң прям шортлады дип әйтергә була. Башка выпусклардан соң анда бер-ике комментарий булырга мөмкин, яисә булмый да. Шуңа, ну, бер яктан кызык инде безнең анда әллә 100-шәр комментарийлар. Все куплено, анда сөйләшкәннәр, сатып алганнар дип, ну, күбесе язды. Без аңа аптырадык инде. Башта шундый ачу килә иде. Аннары, ну, как бы ничә кеше шул мнениелар күп. Әлеге комментарийларга без җавап теге кайтармадык. Чөнки ничек әйтим инде, аңа җавап биреп нәрсә доказать итәргә була. Без үзебезнең эшебезне беләбез. Тамашачы безне сәхнәдән генә күрә, теге кызганычка каршы безнең эчке тормышын белмиләр, ничек без шөгыльләнәбез, менә ничек без хәтта менә бер номер ясарга да күпме хезмәт ясыйбыз. Проект нәрсәсе белән бик үтемле дә, кирәк тә дип уйлыйм, файдалы да, барысы өчен дә. Ул теге бер конкурсына түгел, конкурста чыктылар да, катнаштылар да, призлы урыннар алдылар, таралыштылар. Бу проект үзе бер мәктәп. Бу проект үзе бер ниндидер сынау һәм аны адымнар аша ничектер үтәргә кирәк. Менә шунысы белән бик кыйммәтле. Шуңа да егетләр, кызлар шулай моңа әзерләре бар булгандыр, әзер булмаганнар бардыр. Бик пессимистик шундай егетләрне дә күрдем, бер егетне күрдем мәсәлән. Ул инде былай гына килгән, кызы өчен генә килгән, аңа ниндидер үсеш кызык түгел иде. Мәсәлән, чыгып әйтәм, аралашканнан чыгып. Кемнәрдер ниндидер үзгәрешләр
башта һәм бүген алар инде ике кешеләр, ике бөтенләй дәрәҗә. Монсы бик кызыклы һәм бу зур уңыш дип уйлыйм. Аларның да түгел, проектның да. Мәсәлән, кемне әйтер идем? Менә бер җегет, без аны инде тиргәп тә ташладык бер заман. Мин соңыннан да хәтта сәхнә артына да барып, мәтәм, афут инде бик каты да бәрелдек шикелле. Син юк, Айдар абый, шулай кирәк, рәхмәт дип әйтте. Мат молодец дидем мин аңа. Бу Самат дигән җегет турында сүз бара. Ул инде итеп килеп чыкты һәм икенче төрле булды, ул өченчесендә өченче төрле булды. Һәм кем белә әле бүген ничәнче төрле булыр дип әйтте ди. Ул хәрәкәтләр, ул мин көтмәгән идек синнән. Синнән моннан көтмәгән идек, Самат. Молодец. Караш төркем егетләре инде әзеррәк тә булып килгәннәр инде, алар да адым сайын ниндидер зуррак адым ясарга тырыштылар. Кирип киттеләр проектның эченә һәм яшәделәр. Иң мөһиме үзең булып калу. Үзең булып калу, үзеңнең бәләкәйме, күпме аудитория булу. Иң мөһиме үзеңнең юлыңны табып, менә шушы юлдан бер каяда сулга, уңга борылмыйча үзеңә ышанып бару. Шуңа күрә минем уйлавымча, Кабат Айдар Галимов, Кабат Андар Нургалиев, Кабат Алсогулханова булмастыр һәм булырга да кирәк түгел. Менә яңа үзенә генә ышаган, үзе генә креатив булган, үзе генә үзенең тамашачысын яулап алган җырчы әлбәттә булыр дип ышанам һәм булырга тиеш. Бул проектка кадәр мин үземне яратмаганмындыр, белмәгәнмендер. Мастер-класслардан соң мин үземне белеп, яратып, кабул итеп яшәйм. Ашыктырма гомер, ашыктырма. Уймагандыр әллә дуслары. Бу проектта безнең катнашу ул бит инде кемдер җиңә, кемдер җиңеләйме, ләкин бөтен бу проектта алган ниндидер безнең өчен ачышлар, яңалыклар, ниндидер кем әйткән киңәшләр, алар гомер буена безнең белән калачак. Һәм инде менә үземә килгәндә мин чын дөресен әйтә алам, теге матур сүз өчен генә түгел, менә чын дөресен әйтә алам. Бу проекттан соң мин инде бүтән җырчы дип әйтәм. Бүтән җырчы именно үзенең мөнәсәбәте белән сәхнәгә дөрес ноты өчен генә чыга торган җырчы түгел. Инде әзрәк сүз менә җырга мөнәсәбәт, сәхнәгә мөнәсәбәт, сине караучыга мөнәсәбәт. Алар барсы да менә минем өчен ул үзгәрде. Һәрбер менә бу проектта үткәргән көн ул үзгәрергә сине юнәлдерә. Чөнки ул мастер-класслар гына түгел, сине бит әле күпме җырчы, синең араңда алар берсеннән берсе уникаль, берсеннан берсе мотор итеп җырлый, и син шундый менә җырчылар арасында булганда, шундый менә профессионаллар дип әйтергә була, син алардан ниндидер барыбер яңалык аласың һәм үзеңне үзгәртергә тырышасың, барыбер үз өстеңдә эшләргә тырышасың. Гашык булып йөрим, мин гашык булып йөрим, мин гашык булып йөрим. Яңа йолдыз, ул миңа яңа ничектер көчләр бирде. Миңа шундый рәхәт монда, жюри әгъзаларга зур рәхмәт. Мин аларга нык рәхмәтлемен. Катнашучыларга да мең рәхмәт. Алар да миңа булышты. Гомумән бәйгеләр хакына килгәндә, бу да бәйге дип әйтик. Бәйге инде ул конкурсантларга, катнашучыларга тәҗрибә туплау мәйданы. Ул бер-берең белән танышу, аралашу һәм инде катнашкан менә артистларны күреп, алардан үлгә алып, үзеңне чынында тәҗрибә ягыннан арттыру. На проект я пришла не победить, а показать себя, зарекомендовать. Кто-то принял мой образ, кто-то не принял. Все, что я делаю от души, с большой огромной любовью. Волнение, конечно же, присутствовало, и оно не дало мне сделать и
как мне кажется, раскрыть себя до конца, как я могу, как я умею. Я благодарна этому проекту, что есть возможность здесь и сейчас на сцене существовать, жить и корректировать себя. Biz дуслаштык барысы белән дә. И хәзер менә проект бетте. Хәзер миңа мәсәлән бик авыр эштә күңелдә бөтенсе белән аерылышырга. Ну, бәлки югалтмабыз бер-беребезне, күрешәбез һәм зур сәхнәләрдә күрешербез Алла бирсә. Мин эстрадада кайнамаган егет өчен мин бу проекттан соң аңладым, бу минеке, бу миңа кирәк, һәм мин ул юлга юл басам түгел, юл бастым мин анда хәзер. Дальше, бегом шагами, шулай Алла бирсә атлыйм. Шул эстрада юлыннан, җыр юлыннан, иҗат юлыннан бу минеке, һәм сез мине әле ишетерсез. Яшь җырчыларга бу проектка килергә киңәш итәр идем мин, чөнки бу проект үзгәртә. Бу проект гомумән дөньяга карашны үзгәртә. Сәхнәгә, эстрадага булган карашны үзгәртә. Съемкаларга мөнәсәбәтне үзгәртә. Яңа йолдыз проекты Татар эстрадасына миңа калса яңа сулыш кертергә тиеш. Әмма ләкин ул конкурста җиңеп кенә үзем менә мин анда шундый топовый җырчы, артист булам дип әйткәнне аңлатмый. Үземне алганда да мин бик күп конкурсларда участвовать иткән булды, студент вакытта мин анда бер качанда беренче или гран-прилар алганым булмады. Шуңа күрә ул менә җиңмәгәннәре дә, лауреат булмаганнары да менә безнең бу конкурстан соң. Миңа калса, турып калганнары, алар бәлки шулай атылып чыгарлар киләчәктә. Аларга бу проект бик зур көч бирде диясем килә. Үткәннәр. Үткәннәр аларның үзләреннән тора, чөнки алар җиңгәч, урысча әйткәндә аларга расслабляться итәргә ярамый. Мин җиңдем дә, все, мин йолдыз дип әйтсә, уже үсми анысы однозначно. Миңа җырларның менә материалының дәрәҗәсе, материалларның сыйфаты җитеп бетмәде. Ул ничектер теге бушрак җырлар шактый булды. Әмма шунысы куанычлы, барыбер менә нәтиҗәгә карап фикер йөртергә кирәк бит инде. Менә бүгенге көндә 7 кеше финалга килеп җиткән икән. Алар өчен менә жюри әгъзаларының да йөзенә кызыллык килерлек түгел. Үзләре дә генә рәхәтләнеп сәхнәгә чыгып татарча җырлый ала торган сәләтле егетләр, кызлар. Бу бит инде бик куанычлы факт. Алар бит яшьләр. Biz татар телен, татар сәнгатен, татар җырын саклап калу турында лаф орабыз икән. Бу бит инде ниндидер бер кирәкле, файдалы эшебезнең бер нәтиҗәсе буларак та кабул итәргә кирәк монда дип уйлыйм. Әлеге проектка без рәхмәтле тәҗрибә, зур тәҗрибә алдык һәм инде башка артистлар белән, башка яшь артистлар белән күрештек һәм инде әйтергә кирәк, кайсы бер артистлар үзләрендә дә ниндидер үзгәрешләр кертә башлады, хореография, рэп. Бу безнең йогынты дип уйлыйм мин, бездән күреп. Шуңа күрә, әгәр дә инде без нинди булса да үрнәк булмаса, теге ачу килеп эшләгән әйберме булса, эшләсеннәр һәм инде татар эстрадасын искәрәк күтәрергә кирәк. Һәм инде бу проектка зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Шуннан да беренче сезон белән чагыштырганда, монда безнең мастер-класслар булды, күп репетициялар булды, наставник булды. Шуңа бу безнең өчен реально чыннан да зур тәҗрибә. Рәхмәт бик. Бу бик кирәкле проект яшьләр өчен, җырчылар өчен. Киләсе сезоннар була калса, мин әлеге проектта катнашырга тәкъдим итер, башка кешеләргә тәкъдим итер идем. Килсеннәр, катнашсыннар һәм инде җиңәләрме, җиңмиләрме? Җиңүчеләргә башка катнашырга. Син үзеңә барасың әле. Җиңәсеңме, җиңмисеңме, иң мөһиме катнашу һәм җиңү. Хәзер Яңа Йолдыз 2 проектының җиңүчесен әйтәсем килә. Ул Караш группасы. Караш Төркеме! Яңа Йолдыз проектының 2-нче сезон җиңүчеләренә! Знаете, сейчас время абсолютно другое. Время, где главным трендом является искренность. Чем искренний артист, чем он больше поет с душой, просто, проще, доступнее. Чем
у него нет посредников между ним и зрителем, он работает напрямую. Вот это самое главное. А таких артистов, которые создают атмосферу, которые создают впечатление. Знаете, когда вот ушел артист, а в голове еще звучит его голос. Это, к сожалению, очень мало. Поэтому, если это появляется, это надо беречь, лелеять, всячески поддерживать. Я надеюсь, что такие артисты будут появляться больше и больше. Sinanı sakla. Yaş boyu tutup alıp gitgende senin vakıtın gelir. Yangan yıldızlar arasında en yakın sesin yana yıldız. Yakırsın bütün dünyalarını nurun bulsun en yaktı. Yangan yıldızlar yaktasında en yakın sesin yana yıldız. Yangan yıldızlar yaktasında en yakın sesin